Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачу конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-TV.ru сайтында. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu hürmetli din kardeşler. Vagaz televizyon aşı konkursun devam ettiremiz. Faydasızga, maksatsız vakitni erem ütkärü, malını kereksizge tutu, urunsuzga bitirü, erem şerem itu bular barısı da israf dip atala. Naq şul haqtagı vagazni Kirov ülkesinden kelgen İslamны kabul itünün 1000 yıllığı isimindeki Qozan Yugarı Müslüman Medresesinde okuşu Nafis Hadiyev söyleydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض Күрмәдегезме? Күкләрдә һәм җирләрдә булганнарны сезнең өчен буйсындырдык диде. Без, адәм балалары, табигатьне ничек һәм күпме куллансак та бетми торган сыман кабул итәбез. Әмма безнең бу мөнәсәбәтебез бер дә дөрес түгел. Чөнки әгәр без уйлансак, табигатьнең адәм тарафыннан зур зулым алганын күрербез. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, һәрбер исраф ул харам диде. Урманнар планетабызның үпкәләре дигән бик зур мәгънәле сүзләр безгә тәэсир итми. Без начар, пычрак һаваны да сулап яшәргә риза. Күп кенә авыруларның чыгуы, кешеләрнең һәлак булуы, хәтта судагы балыкларның да һәлак булуы безнең кешенең табигатькә салган начарлыкның кайтавазы ул. Бәлки без бу тормышта яшәгәндә аның турында соралмаячакбыз. Әмма кыямәт көненә кайткач, һәрбер кылган гамәлебез өчен җавап бирәсебез булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, иртәгә кыямәт көне җитәсен белсәң дә, агач утыртып калырга ашык. Шулай итеп, изге гамәл кылып калырга ашык диде. Әйе, без һәрберебездә агач утыртырга мөмкин түгелбез. Әмма дә ләкин без уйлаганча кичкенә генә булып тоелган яхшы гамәл дә Аллаһ субханаһу ва тааля каршында зурайганын беләбез. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтте: "Иннал мубаззирина кану ихванаш шаятин." Исраф кылучылар, ягъни булган әйберне юкка чыгаручылар шайтаннарның кардәшләре диде. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, һәр вакыт, хәтта тәһарәт алганда булсын, ризык ашаганда булсын, без үзебезне әзрәк кысырга тиешбез. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям аш казанын эшкә бүлде. Аның беренчесе аш ризык. Ягъни безнең ризыгыбыз. Икенчесе су эчү. Өченчесе һава булсын диде. Кызганычка каршы бу хадис белән бүгенге көндә әзебез куллана. Мисал итеп, үзебезне китерергә була. Без шушындай якты, нурлы, җылы мәдрәсәләрдә укыйбыз. Безгә яхшы укытучылар дәресләр бирә. Яхшы итеп ашаталар, эшертәләр, хәтта ял чаралар да уздыралар. Әмма без үзебезнең яшьлегебез аркасында буларның кыйммәтен белмибез. Без үзебезнең яшьлегебез аркасында ватабыз, җимерәбез, укуның да кадерен белмибез. Безнең бабаларыбыз укыр өчен каядыр еракка көннәр-төннәр барганнар. Аллаһ субханаһу ва тааля безнең исраф кылган гамәлләребезне гафу кылса иде, безгә хәерле, бәрәкәтле маллар бирсә иде, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыйлып яшәүләребезне насыйп итсә иде. İslam dini bütün işte ortalıkны şama bilüne хуплый. Peygamberimiz bir hadisinde işlerinin en hayırlısı orta yoldi. Şol ortalıkны таба bilip yaşık degen tilekte bugünkü sağ bullaşam. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.